Кешенең акылы барысында ашарга сәләтле эш ачкычка ия, белем, фикер һәм күз аллау мөмкинлеге. Француз язучысы Гюго безнең акыл серләренә төшенү мөмкинлеге ачты. Без бу эштә ярдәм итәрбез, сезнең белән белем дөньясы тапшыруы. Бүген без белем алуның һәм күнекмәләргә өйрәнүнең гадәти булмаган ысуллары турында сүз алып барырбыз. Чыгарылышыбызда. Укытучыларсыз һәм лекцияләрсез өлкәннәр өчен киләчәк мәктәбе нәрсәдән гыйбарәт? Үзең тапшыр һәм балаңа сөйлә, Казанның әти-әниләре БДИ сынауларын ничек узды? Җиңүгә омтылыш, физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә чикләр бармы? Укытучыларсыз, лекцияләрсез һәм билгеләрсез Казанда уникаль форматта белем бирә торган мәктәп ачылды. Биредә 18 яшьтән өлкәнрәкләр укый алачак. Профессия һәм күнекмәләр мөһим түгел, бары тик сайлап алу этабын узарга кирәк. Мәктәп 21 якын киләчәктә дөнья күләм дәрәҗәдәге программистлар булачак шәхесләрне укыта торган түләүсез белем бирү проекты. Хәзер укучылар интенсивта катнаша, май аенда 500 сайлап алыначак кандидат киләчәк мәктәбендә белем ала башлый. Тигез хокуклыга принцибына нигезләнгән проект нәрсәдән гыйбарәт һәм коллектив ысул белән белем алу мәгариф тармагын ничек үстерәчәк? Бу хакта Гөлназ Мирхәлилова. Мәктәп 21-нең эшенә рәсми төстә старт бирелде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Сбербанкның идарә рәисе Герман Греф катнашында. Әлеге мәктәп банкның хәйрия чарасы. Биредә белем алу бушлай. Укырга керергә теләүчеләр арасындагы конкурс бер урынга 20 кеше булган. Абитуриентлар башта безнең онлайн платформада регистрация ясыйлар. Шул ук платформада алар ике уен үтәргә тиешләр. Уеннан соң 6000 кеше генә калды, 60 меңдән. Бу 6000 кешедән без видео интервьюларны карап, 1500 бассейнистлар гына калдырдык. Бассейнчылар мәктәп 21-гә укырга керү өчен тырышучылар. Алар иртәдән караңгы төнгә кадәр биредә. Сәгать 7-дән 9-дан и 10-ка тиклем. Көнне 12-13 сәгать була. Тиз үтә бу сәгатьтә. Обедка сагабыз, шәп-шәп кенә ашабыз да кирим үтә. Укытучы юк, билгедә куелмый. Компьютер ярдәмендә үзлегеннән уку һәм бер-береңә ярдәм итү. Белем алу процессы шуннан гыйбарәт. Һәр абитуриент көненә 2 тапкыр үз эшен башкаларга күрсәтергә һәм үзе дә 2 тапкыр иптәшләренең эшен тикшерергә тиеш. Поначалу кажется несложное. Башта авыр түгел кебек. Тик мин әзер булмаган биремнәр килеп чыга. Кайвакыт алар миңа үти алмаслык булып тоела. Халыкара дәрәҗәдәге IT белгеч булу өчен программалаштыру белеме генә аз. Аралашучанлык, вакытны планлаштыра һәм приоритетлар куя белү дә абитуриентларга куелган төп таләпләр. Игътибарлылыкны да разведка мәктәбендәге кебек шомарталар бирде. Үзең эшләгән компьютер яныннан берничә секундка китәсең булса да, программаңны ябарга тиешсең. Кабат эшләргә утырганда һәрвакыт логин һәм паролеңне җыеп керәсе. Бу кагыйдәне үтәмәүчеләрне штраф көтә. Беркемгә дә бернинди искәрмә юк. Илнең мәгълүмати иминлеген югары дәрәҗәдә тәэмин итәргә тиешле белгечләрне әзерлиләр биредә. Общественная работа. Штраф җәмәгать эшләре, компьютер мониторларын, клавиатураларны сөртәсе. Мин бәхеткә бер тапкыр да эләкмәдем. Power Electric Courier. Мәктәп 21-гә укырга керергә теләүчеләр арасында IT өлкәдә бернинди белеме һәм тәҗрибәсе булмаучылар да бар. Я в плане программирования 0, у меня Минем программалаштыру белемем бөтенләй юк. Мин башта пешекчегә, аннан электрика укыдым. Икесе буенча да эшләп карадым. Берсендә дә ошамады. Шуңа монда килдем. Абитуриентларның 30% гына Татарстаннан, калганнары Россия төбәкләреннән, 78 кеше чит илдән. Халыкара дәрәҗәдәге IT белгечләр әзерләүче мәктәпләр Россиядә әлегә 2 генә. Аларның тагын берсе Мәскәүдә. Анда 17 яшьтән алып 63 яшькә кадәрге студентлар укый. Я училась в университете на программиста, но Мин университетта программистлыкка укыдым. Тик анда теориягә өстенлек бирелә. Бу мәктәптә исә практика күп. Эш бирүчеләр өчен кирәк булган күнекмәләргә өйрәтерләр кебек тоела. Эш бирүчеләр исә мәктәп 21-не тәмамлаучыларны 5 куллап көтә. Тик укытучысы булмаган белем бирү процессы мондый кадрларны әзерләп чыгара алырмы? Бу эксперимент булып кына калмасмы? Мәктәп 42 Парижда ачылды. Бер 20 ел элек Парижда мәктәпне ачкан кешеләр
эксперимент белән күрсәттеләр бу системаның эшли торганын. Бу ассоциациядан чыккан студент гарантированно әйбәт эш таба. Мондый мәктәпләр дөнья буенча 20. Студент әгәр дә теле икән, укуын аларның теләсә кайсында дәвам итә ала. Бер мәктәптән икенчесенә күчкәндә аның квалификациясе югалмый. Мәктәп 21 Сбербанкның хәйрия проекты. Ул түләп укытса да мәктәпне тәмамлаучыларга бу банкта эшләү мәҗбүри түгел. Үзләре теләгән оешмага бара алалар. Без дәүләт дипломын бирмибез. Без күнекмәләр бирәбез. Сез билге өчен укырга тиеш түгел. Сез үз эшегезнең чын остасы булу өчен укырга тиеш. Президент Рөстәм Миңнеханов белдергәнчә, мәктәп 21 проектында катнашып Татарстан отты. Халыкара дәрәҗәдәге IT белгечләр республикага бик кирәк. Бүгенге көндә аларга кытлык зур. Мы столкнулись, вот, пожалуйста, Кинополис. Мондый проблема бар. Әйтик, Кинополис. Бинасын төзедек, бөтен шартлар бар. Тик белгечләр юк. Куйган тырышлыгыбыз әлегә нәтиҗә китермәде. Мәктәп 21дә аерым бер юнәлеш ясалма интеллект. Ул инде хәзердән үк һәркемне ишек төбеннән каршы ала. Иминлек системасы кешене йөзеннән таный. Үз кешеләрен кертә, чит булганнарга турникә таша үтү мөмкинлеге юк. Первоначально у нас было 0,1. Смотри, Верно? Мәктәп 21дә уку ел ярымнан алып 4 елга кадәр. Уку вакытында студентлар 2 тапкыр стажировка узачак. Абитуриентларны 3 төркемгә бүлгәннәр. Һәр төркем 26 көн дәвамында кабул итү биремнәрен үтәячәк. Җиңеп чыккан 500 кеше май аенда билгеле булырга тиеш. Әлеге мәктәпкә быел үтә алмаганнар үз көчен тагын бер тапкыр сынап карый алмаячак. Мәктәп 21гә эләгү шансы бер тапкыр гына бирелә. Өлкән сыйныф укучыларының әти-әниләре үз көчләрен сынап карар өчен имтихан тапшырды. Казанда теләгән һәркем әти-әниләр тарафыннан бердәм дәүләт имтиханын тапшыру көне акциясендә катнашу мөмкинлегенә ия булды. Әти-әниләргә Мәгариф министры, депутатлар һәм театр артистлары да кушылды. Алар бердәм дәүләт имтиханын бирүнең барлык кыенлыкларын үзләре татып карады. Рособорнадзор Мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт проектны әти-әниләргә БТИның куркыныч булмавын дәлилләү максаты белән башлап җибәрә. Бу чыннан да шулай микән һәм кайсы фән буенча өлкәннәрне тикшерделәр? Киләсе репортажыбызда. Бу көнне парт артларында югары сыйныф укучылары түгел, бердәм дәүләт имтиханын бирүдә үзләрен Татарстан Дәүләт Советы депутатлары, сәнгать һәм мәдәният эшлекләре һәм әлбәттә әти-әниләр сынап карый. Сынау имтиханнары нәкъ соңгылар өчен Мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәте ярдәме белән оештырылган. Бары да билгеләнгән тәртиптә имтихан бирүчеләр телефоннарын читкә алып куеп, бланклар тутырып, чыгарылыш имтиханнарында булган кыскартылган тиңдәш биремнәргә тотыналар. Biz менә бүген барып инде тарих буенча имтиханны бирәбез, чөнки ул киләсе елларда, менә бу якын елларда ул мәҗбүри булачак дип ышанабыз. Мин ни өчен ышанам моңа? Чөнки тарихны белмәсәк, без бик тиз яңа нәселгә әйләнеп бетәчәкбез, чөнки үз тарихын белмәгән киләчәкне төзи алмый. Имтихан биремнәре белән конвертлар ачылгач, БДИ кагыйдәсе класстан артык кешеләр чыгып китүне таләп итә. Журналистларны, видеокамераларны ишек артына җибәреп, кабинетта исә сынау имтиханы башланып китә. Бу минем өчен бик тә кызыклы тәҗрибә булды, чөнки мин үзем совет системасында тәрбияләнгән, совет системасында белем алган кеше буларак, минем өчен бу бик тә кызыклы тәҗрибә булды. Бигрәк тә киләчәктә минем балаларыма нашы имтиханнар аша узасы була. Мондый имтиханны узарга кирәгән күп ректорларга, руководительләргә, чөнки безнең нәрсә икән. Кирәк түгел. Менә үз башына тикшерүләр фикер йөртә башлыйсы, икенчеләр карыйсы. Ата-аналар өчен бердәм дәүләт имтиханын бирү көне акциясе инде 4нче ел бөтен Россия буйлап уздырыла. Төрле фәннәрдән үзләрен 1000нән артык ата-ана сынап карады. Казанда гадәтичә акция 81нче номерлы Владимир Григорьев исемендәге русча-татарча урта гомуми белем мәктәбендә узды. Әти-әни үзе белмәсә, бу этап аша үзе үтмәсә, балага ярдәм итә алмый. Минем малаем 11нче сыйныф бетерә. Инде бүген тарих экзамены язып карадым. Минемчә кызык, ләкин авыр. Инде волноваться иттем әзгенә. Минемчә бөтен балалар андый
андый экзамен инде язарга тиеш. Экспертлар фикеренчә, дәүләт имтиханын уңышлы бирер өчен укучы белемнәренә туанырга гына түгел, психологик яктан да көчле булырга тиеш. Соңгысында исә әти-әниләр укучы өчен иң төп ярдәмче. БДИ уздыру кагыйдәләре белән танышып кына, җаваплы көнне үз баласына дөрес киңәш бирә алыр дип ышана оештыручылар. Үзен тикшереп, һәр ата-ана да чыгарылыш имтиханын биреп карарга мөмкин. Авыр һәм катлаулы. Бу киләсе геройларыбызга хас сүзләр түгел. Безнең каһарманнарыбыз инвалидлар һәм физик мөмкинлекләре шикле затлар арасында һөнәри осталык буенча Обилимпикс ил күләм чемпионаты призерлары. Узган ел ахырында Татарстан җыелмасы Россия ярышларында 2нче урын яулады. Лаеклы нәтиҗәләргә ирешү өчен катнашучыларга күп көч куярга туры килде. 43 компетенциядә 90 конкурсант. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк диярлек. 54 медаль, 1 ел элек аларның саны нибары 19 гына иде. Бүлеккә ия булу әлеге бәйгедә иң мөһиме түгел, алгы планга яхшы эшкә урнашу мөмкинлеге чыга. Әлеге призерлар спортчы олимпиадиклар кебек үк игътибарсыз калмыйлар. Обилимпикс катнашучылары нинди призлар һәм бүләкләргә ия булды һәм аларга министр Рафис Борһанов нинди киңәшләр бирде. Хәбәрчебез Гөлназ Мирхалилова күреп кайтты. Тюльпан Хабиева беренче урын иясе. Ул сайлаган номинация кызның исеме белән тәңгәл килә. Тюльпан флористик юнәлеше җиңүчесе. Обилимпиксның әлеге номинациясендә җиңүе чәчәк исемен йөртүче кызның тормышында хәлиткеч бурылыш ясый. Киләчәк тормышымны үзгәртте. Мин үземнең нәрсәгә сәләтле икәнемне аңладым. Моңарчы мин гади мерчендайзер булып эшләйдем. Флористика белән 1 ел гына шөгыльләнәм. Укытучым һәм Обилимпикс чемпионаты миңа яңа сәләтләремне ачарга, үз-үземә ышанычны арттырырга ярдәм итте. Альмира Хисмәтуллина да бу чемпионатта үзен көтелмәгән яктан ачкан. 9нчы сыйныфта укучы Чаллы кызы токерлык эше буенча беренче урынны яулый. Альмира машина һәм корабльләр төзелеше авиация тармагы өчен запас частьләр ясый алган станокта эшли. Станокны беренче тапкыр күрүен бүгенгедәй хәтерли. Я подошла к станку и Станок янына килдем дә карап торам. Анда төрле төймәләр күп, кайсысына басарга икәнлеген белмим. Аннан яныма укытучым килде. Бөтенесен дә аңлата, күрсәтә башлады. 2 сәгатьтән соң куркуым үткән иде инде. Ничек эшләргә икәнен аңлый башладым. Һөнәри осталык чемпионатының чираттагысы узган елның ноябрендә Мәскәү шәһәрендә үтте. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган 2000-гә якын кеше 93 номинациядә көч сынашты. Татарстан командасы бу чемпионатта 2нче урынны яулады. Ул Мәскәү өлкәсеннән генә калыша. Безнең осталар 32 компетенциядә 54 медаль яулады. 18 алтын, 21 көмеш һәм 15 бронза алып кайттылар. Обилимпикс физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә киләчәк тормышка юл ача. Финалга чыгучылар эш таба, үзләрен лаеклы хезмәт хакы белән тәэмин итәләр. Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рафис Борһанов Обилимпикс 5нче милли чемпионаты җиңүчеләре белән очрашу вакытында шулай дип белдерде. Визаж компетенциясендә җиңү яулаган Гөлназ Сәгыйрова бу сүзләрне үз мисалында раслый. Әлеге кыз бер үк вакытта кием дизайнеры, ательедә тегүче булып эшли. Чигү белән дә шөгыльләнә. Үз осталыкларына балаларын да өйрәтә, алар өчен махсус түгәрәк алып бара. Милли җанлы Гөлназ үз эшләрендә татар халкы орнаментларына өстенлек бирә. Кайсы вакыт без дизайнерлар белән күршәбез дә, и безнең бәхәс башлана. Мәсәлән, абайлар. Абай бит мусульманская одежда. Мин за абайым. Нишләп аңа элементы татарский, мәсәлән, татарский элементы кертмәскә? Шарият буенча ул элементлар нык туры килә. Мәскәүдән генә калыштыгыз. 2нче урын бик яхшы нәтиҗә. Министр Рафис Борһанов Обилимпикс җиңүчеләренә рәхмәт белдерде. Шулай ук Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка да. Ул инде 2нче ел рәттән Обилимпикс милли чемпионатында җиңүчеләргә премияләр бирә. Әйтик, беренче урын яулаучылар 150 мең сум ала ди министр. Рафис Борһанов Обилимпикстагы компетенцияләр һәм бу ярышта катнашырга теләүчеләр саны елдан-ел арта. Киләчәктә дә Татарстан җиңүчеләр рәтендә булыр дигән ышанычын белдерде. Социаль шелтәрләрдәге аккаунтларыбыз турында искә төшерәбез. Керегез, карагыз, комментарийлар калдырыгыз. Бер генә Алла бар, ул да булса белем, һәм бер генә шайтан бар, наданлык. Борынгы грек фәлсәфәчесе Сократ барлык көчнең белемдә туплануына ышанган. Көчле булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.